Алдагы кытлау сәләме Шырдаклы районы Йынганаева авылына аша. Үзенең матур туган көнен бүген милләттәшебез Наил Абзальдинович Аксенов каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән балалары Наилә, улы Радмир, кызы Лилия, кияве Әнвәр, оныклары Айнур һәм Айсел ихластан кытлыйлар. Яраткан әтиебез, әниебез Минзиган Гарифулловна белән 40 елга якын матур гомер кичерәләр. Алар күпләргә үрнәк гаилә булып яшиләр. Безнең иң нык таянышларыбыз да, ышанычларыбыз да алар. Кадерле ирем, сөекле әтиебез, сиңа туган көнеңдә иң мөһим теләгебез ул Раббымның кызганмыйча саулыгын бүләк итүе. Бәхетләреңне арттырып сиңа бирсен иде. Ә бәхетең ул безнең янәшәдә тату гомер кичерү. Тормышыңда уңышлар гел юлдаш булсын. Без беләбез, күпме генә эшең авыр булса да син зарланмый яшәдең. Бар тырышлыгың да гаиләң өчен булды. Синнән үрнәк алып, балалар да кызыллык китермичә үстеләр. Хәзер инде аныкларың сине яратып, үрнәк алырга тырышалар. Әтиебез безнең яратып башкара торган балыкчы. Бу аның бик сабыр, бик тырыш һәм түзем икәнлеген дәлилли. Әлеге матур сыйфатларың аркасында 2 дөнья бәхетенә иреш. Без сине бик яратабыз. Кытлы булсын туган көнең. Ал бездән изге теләк, ярату һәм хөрмәт итү, шушы ул олы бүләк. Күзләреңә карап синең бар күңелем шатлана. Яратудан сине җаным йөрәгем канатлана. Барсы да бар, шөкер кылып яшисе дә яшисе. Балаларым өчен диеп күп алда эш эшлисе. Әле бик яшь, картлык ерак, рәхәтлән җаным шуңа. Синдәй ир атлар булсалар, бар эшләре дә уңа. Бәхетле бул, кайгы күрмә, гаиләң яныңда булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә күңелеңә шатлык тулсын. Кадерле Наил Абзальдинович, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Музыкаль күчтәнәш сезнең өчен яңгырый. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти,
Yazmışыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти, барыбызның дөрәге синәти. Yazmışыбыз